Исәмісіз қайырлы күн. Мен Ғаянов Әмірхан Алмасұлы. Татарстан Республикасы Қазан шәһәре Совет районы 272-ші балалар бақшасында тәрбиеленем. Туған ягым Татарстан. Бай республика Қазан ул 1000 еллык тарихы булган шәһәр. Совет районы шәһәрнең иң зур районы. Нәсел агачым син, эй шәҗәрәм. Син үскәндә дөнья яшәрем. Үткәннәрне хәзер генә барылап, яшәргә дә әле яшәргә. Минем әтием Алмас, әтимнең әтисе. Ул минем бабам була, Фирдәүс бабам, бабаемның әтисе. Ул минем карт бабам, Гыйльмигаян бабай, Гыйльмигаян бабамның әтисе. Харис, Харыстыкы Хойбрахман, Хойбрахманныкы Мортаза, Мортазаныкы Корбанай. Хәзер мин сезгә сугышта катнашкан үземнең кар булган турында, Гыйльмигаян бабай турында кыскача сөйләп китәм. 1941 елның 15 июнендә минем кар бабамны айларымны хәзерлек курсларына алып китәләр. Сугыш башланып, 7 көн үткәч, Псков янындагы Ленинград блокадасында, Волхов фронтларында укчы полкта сугыша. 1944 елда каты яраланып госпитальгә эләгә. Аның аягы өзелеп сеңгердәгәләр эләгеп кала. Табиблар аңа аягын кисәргә киңәш итәләр. Ул үзенең ризалыгын бирми. 7 ай буе госпитальдә ята. 7 сантиметрга кыскарган аягы белән үзенең туган авылына кайтып китә. Кайту белән колхозда тракторчы эшли башлый. Һәм лаеклы алга киткәнче үз һөнәрен намус белән башкара. Сугышта катнашкан өчен бик күп орденнар һәм медальләр белән бүләкләгәннәр. Мин үземнең кар бабам белән бик нык горурланам. Әтим ягыннан нәсел шәҗәрәмнең тамыры Актаныш-районының Апаш авылына барып тоташа. Актаныш районының исеме каян килеп чыккансың? Хәзер мин сезгә сөйләп китәм. Бер гаиләгә кунакка аппак киемне киенеп бер бабай килә. Бу гаиләнең кичкенә кызлары була. Бу кыз әйтсәдә йөгереп килә дә әйтә: "Әти, сиңа анда Актанышың килгән. Шуннан Актаныш дигән исем бирелеп калган инде бу төбәккә." Актаныш районыннан күренекле шәхесләр дә бик күп. Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәрип улы Шәймиев, легендар җырчыбыз Әлфия апа Авзалова, күп еллар мәгариф һәм фән министры булган Ингил Фаттахов, шагыйрь Мөхәммәд Мирза, язучылар берлеге рәисе Данил Салихов, Ак Калфак оешмасы рәисе Кадрия Рәис кызы Идрисова, Актаныш районы Агыйдел җыр һәм бия ансамбле белән дан тота. Археологик һәйкәлләре, парклары, спорт биналары, мәчетләре, гүзәл табигаты районга ямь өсти. Яратам сине Татарстан, олданарың өчен яратам. Күкереп, яшен яшьнәп яуган, яңгырларың өчен яратам. Күкереп, яшен яшьнәп яуган, яңгырларың өчен яратам. Мин яратам сине Татарстан, зур халкың өчен яратам. Җан әркән, әнкәм телен өчен, татар телен өчен яратам. Җан әркән, әнкәм телен өчен, татар телен өчен яратам.
Таштырган